Düşembe, biz yaratkan düşembe. Işanası kilmi ama ışanmayışa da buldıra almayız. Jeynin sınğı 10 gününe ayak basabız. Alar dağında kadirlere kübük. Sağlar mısınız? Kadirlep soqlap tutuğuz. Assalamu alaikum, hürmetlerimiz. Soңғы 10 күнгі мотор датадан баштанып кете. Музыкаль шығарылышыбыз 22 yılının 22 avgustuna to'g'ri keldi. Kibitga kelgansan ekan, munda sen har bir aybirni tutib qoray olasan degan so'z tugul. Biz bugün Balık Listesi rayonu Tebirdi Şallı avulunda Sahra Şişmesinde. 60 yıllarda kino, teatr, institut ham kitapxonada tanışı modaga kiren. So'nggi yıllarda ise Ligi isimlikka internet ham uramda isteldi. Tarixqa көз салса, біздің ата-бабаларыбыз ауылға негіз солғанда ғадетте қолқы орынларыны сойлағанлар. Яр бойларында бәріп шыққан шешмелерден су алғанлар. Шешменің шиста суы кішіге күш берген қой бір сырхаулардан да олаған. Шоңа шешмелерге әр вақыт иқтибар зор. Аларыны түзіклендіруге де шатланып алдыналар. Мәселен, Тәбірде Шаллысы ауылында Сахра шешмесінің бүгінгісі сүйіндірі. Шешме үстіне құрылма ясалған, аңа басқыш ішленген, басма салынған. Утырғышлар орнаштырылған. Biz bugün Balık Listesi rayonu Tebirdi Şallı avulunda Sahra Şişmesinde. Sahapıvay sulu grant atıp şuşu şişmeni tüzüklendiriu için alıngan. Her avuluna yılğa inişler bizi. Balık Listesi rayonu Tebirdi Şallı avulunda 4 şişme var. 50 şişmelerini gül qorap turalar. 2020 yılda Aysulla Sahapova Respublika ko'lam grant atıp Sahra şişmesini tüzüklendiriuге alına. Avul halkı bek zor yardam ko'rsatdi de, әтisi Raul abay. Munda jarlары жимирлеп биткән именно. Munda балчыклар ташып, балчыклар төшәп. Avul halkı bilen jigitler bek katı buluştular, bek zor rahmet alарга һәрберсенә дә безнең шушы шишмәне яңартуда булышканнар өчен. Bizge bit indi bırıngıdan singen, ebi babalarımız, eti enilerimiz bizni şulayıp terbiyelegen. Şişmelerini motorlap, şiş tartıp, onların kıyılarında şüpler üstürmesi için, tırışır için bizge olar emanet etip kaldırgananı. Biz de mine şuşu, yeşlerge mine şuşu terbiyeni bire alabız iken biz bik bəxitli. Sahra Şişmesinin suyun birgelep temlep qarıqalı. Şişmenin saf suyu su saunağına basıp kalmay, tenge sihat bire, güç kirdi. Күрәсең, шуңадыр кешелек дөньясы элек-электән шишмәләргә игътибарлы булган. Аларны төзекләндерү һәм тәрбияләп тору изге эш, әҗер савап саналган. Һәр кеше дә шишмәләрне шулай саклап тотса иде. Чөнки шишмәләр язмышы, кешеләр язмышы кебек үк безнең өчен кадерле. Şişme sularına, şişmelerge bağışlap әлі күпме şiirler, jıрлар yazılgan. Аның рәхәт, сен аңламыйсың, сен ауыл баласы түгел. Көктен жерге әйләнеп Сен ауыл баласы түгел бетінде. Чөнки әниләрнең иң кызу чагы форма сайларга кирәк, мәктәп кирәк ярыкларын алырга, баланы ертеп көн сәүдә үзәкләрендә үтә. Элек безгә мәктәп формасы алу бәйрәмгә тиң иде. Район үзәгенә барасың, кәттә ботинка, күлмәк, шалбар сайлыйсың. Ауыз қылаққа жете, тек қылаққына айрақта. Хәзер исә баланы шалбар киеп карарга да үгетләргә, ялварырга кирәк. Балалар өчен бәйрәм түгел, җәза кебек. Тегендә чабалар, монда чабалар. Шундый балаларга сәүдә үзәгендә үзеңне тоту кагыйдәләрен искә төшерү кирәк. Психологлар балаларны кичкене чакта ук акча тотарга һәм кибеткә йөрергә өйрәтергә кирәклеге турында сөйли. Мисал өчен 6-7 яшьлек балага ипи, он, сөт кебек ризыкларны кибеттән алып керү сезгә булышу турында әйтә аласыз. Хукук ягыннан да вак-төяк ризыкларны, констовар кебек әйберләрне кибеттән сатып алырга ярый икән. Шулай итеп балалар мөстәкыйльккә өйрәнә. Ләкин бу эшнең икенче ягы да бар бит әле. Мәсәлән, тәртип. Кибеткә килеп, рәхәтләнеп, уйнап, сикереп, башка кешеләргә дә машаулап йөрүче балалар да бар. Аяз мәсәлән шундыйлардан. Аяз киләле монда син ни эшлисең, кая йөрисең? Аңлый, монда бик күп кызыклы әйберләр бар. Хәтта кашырга да җирләр бик күп. Ләкин мондый зур кибеттә мин сине ничек табачакмын? Бүтән булай эшләмә, ярармы? Ярар. Зур кибетләрдә балаларның яратып уйный торган җире ул да булса экскалатор. Ләкин биредә балаларны үзеңенә калдырырга һич кенә дә ярамый. Биредә икенче катка менәсез икән, баланы җитәкләгез. Үзенә генә экскалатордан чыгып йөргә ярамаганлыгын аңлатыгыз. Аяз, киләле монда син ни эшлисең?
Аяз, экскалатор ул игътибар сыры торган жер. Монда синең шикелле кичкенә балалар күп кенә җирдә кысылып калырга мөмкин. Синең белән мондай әйбер булмасын өчен минем арттан калма һәм әлбәттә игътибарлы бул. Шоп ергә яраткан Аяз кибетте дә үзен тыеп тора алмый. Урын күп, кешеләр дә әз, рәхәтләнеп бар энергиясын чыгарырга булды. Так, Аяз, менә син ни эшлисең? Кибеткә килгәнсең икән, монда син һәрбер әйберне тотып карый аласың дигән сүз түгел. Күп кенә әйберләрне монда тотырга кирәк түгел. Монда килгәнсең икән, аласы эшлисә әйберләреңне эшлә ал да һәм өйгә кайтып кит. Бүтән булай эшләмә, ярармы? Ярар. Хәзерге зур сәүдә үзәкләрендә кешеләргә теге яисә бу товарны сатып алырга гына түгел, күңел ачарга да мөмкин. Ләкин күңел ачу дигәндә бу тәртип базарга кирәкмәгән җиргә менәргә, сикерергә дигән сүз түгел. Балаларыгызга һәр җирдә дә игътибарлы булырга кирәклеген аңлатыгыз. Төшәле моннан. Аяз. Син беләсеңме, сиңа күпме тапкыр әйтәм, син һаман аңламыйсың. Син баскычтан тыныч кына төшәргә ярамый мәле? Син гел кыланасың. Бүтән булай эшләмә, ярармы? Ярар. Каягына барса да Аяз ашау ягын кайгырта башлый. Тамагың ачкан икән, сәүдә үзәгендә моның өчен махсус урыннар бар. Теләсә кая утырып ашау матур күренеш түгел. Аяз, тагын ашыйсыңмы? Әлеге кагыйдәне мин сиңа 100 тапкыр әйткәнем бар инде. 101-нче тапкыр кабатлыйм. Кайгына барсаң да, музейгамы, театргамы, кибеткәме, монда ашарга ярамый. Ашар өчен махсус урыннар бар. Һәм икенчедән, син ашар алдыннан кулыңны жудыңмы? Жумасаң, бар жуып кил. Аннан соң өйгә кайткач рәхәтләнеп ашарбыз. Ярар. Шаян ТВ каналын караган балалар мондый хаталарны сирәк ясый, чөнки Шаян ТВ балаларны акыллы, тәрбияле булырга өйрәтә. Бер киенә башлагач, рәхәтләнеп киеник. Мехлы аксессуарлар, фуксия төсе, киң джинс шалбарлар. Көзге гардеробта буласы әйберләр моның белән генә шикләнми. Гафу итегез, фуксия төсе нинди төс ул? Менә чәчәккә карасаң шундый төс ул. Кайсысына? Ярар, аңлашылды. Лилия Гыйзатуллина бу исемлекне киңәйтеп, аларны бер-берсе белән яраклаштырырга да өйрәтер, чөнки ул белеп ки сәхифәсен алып бара. Лилия, рәхим ит сүз сиңа. Исәнмесез, нинди генә ел фасылы булмасын, модалы зауыклы итеп киенү теләге бетми. Җәйне ничек кенә яратсак та, көзгә озак калмадым. Шуңа күрә көзге трендлар турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Күн күлмәкләр, оверсайз курткалар, озын итәкләр, булар турында бераз соңрак. Трендларны барлый башлаганчы подиумга күз салыйк. Димәк, бу көздә нинди трендларга игътибар итәргә соң? Подиумга күз салсак, бик күп күн киемнәр күрәбез. Күн күлмәкләр яисә итәкләр сайласагыз, туры яннан ераклысына өстенлек бирегез. Күн шалбар шулай ук туры булса яхшы. Классик ок майка һәм күн шалбарны дизайнерлар бу сезонның иң трендлы формуласы дип атай. Күн киемнәрдән курткаларда игътибар үзәгендә. Касуха һәм байкер курткалар модадан. Әмма алар һичшиксез оверсайз булырга тиеш. Шулай ук бернинди детальләрсез, каптыргычсыз күн курткаларда трендлар исемлегендә. Куртка турында сүз чыккан икән, бомберны да искә алырга кирәк. Ул шулай ук оверсайз булырга тиеш. Аның төсләрен дә сайларга мөмкин. Өскі киемнәрдән тренч турында да онытмыйбыз. Бу инде классика. Әмма трендлы әйберләр турында сөйләгәндә, аның нәкъ менә изюминкасын сайлыйбыз. Ул бер бортлы булырга мөмкин. Аның ниндидер үзенчәлекле якалары яисә асимметр детальләре булганын сайлагыз.
Безнең көзгә озын күлмәкләр, итәкләр бик туры килмәсә дә, бу көздә алар бик актуаль. Аларны тупас аяк киемнәре, кыска куртка, косуха белән килештерергә мөмкин. 90-нчы еллар уртасында актуаль булган минимализм да бу көз өчен бик урынлы була. Бу төгәл формалар, туры силуэт, нейтраль төстәге бер тондагы тукымалар. Барысы да гади, шалбар белән майка кидең дә образ әзер кебек. Әмма бу беренче карашка гына шулай. Монда принтлар, детальләр юк, шуңа күрә бөтен игътибар тукыманың сыйфатына, киемнең дизайны, аксессуарларга төшәчәк. Бу стильне сайлаганда бик игътибарлы булырга кирәк. Бохо стиле. Гадәттә без бохо турында җәй айларында сөйләшәбез. Әмма дизайнерлар аның белән көз айларында да саубуллашырга теләми. Кирпеч төсендәге пончо, трикотаж күлмәкләр, сырган курткалар, зур озын пальтолар белән бохо стилен булдыру бик җиңел. Бүгенге менә шулар тренд ул дизайнерлар тәкъдим иткән карандашлар, ә инде индивидуаль стильне сез үзегез ясыйсыз. Бу хакта онытмагыз. Сау булыгыз. Республика өчен төп бәйрәмнәрнең берсе 30 август җитә. Бәйрәм алдыннан чаралар тагын да күбәя. Шуңа алардан хәбәрдар булырга кирәк. Хезмәттәшебез Идел Кыямов бу чаралар исемлеген бездән яхшырак белә һәм киләсе минутларда алар белән таныштырачак та. Сиңа сер итеп кенә әйтәм, республика көне уңаеннан Камал театрда спектакльләр уйнаячак. Болгар радиосында да концерт булачак. Ансы 30-ы. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Казан Кремлендә Хәзинә галереясы сәнгать турында квизлар сериясен дәвам итә. Катнашучыларны дөнья күләм танылган рәссамнарга кагылышлы 10 раунд көтә. 20, 21 һәм 23 августта Эрмитаж Казан үзәгендә музейның туган көне уңаеннан чаралар узачак. Кунакларны махсус экскурсияләр, Рубинсныгы кебек футболка дип аталган осталык дәресе, уен картасы буйлап сәяхәт һәм фламанд сәнгате күргәзмәсе буенча интерактив программа көтә. 26 августта Хәзинә милли сәнгать галереясендә Феринат Халиковның шәхси юбилей күргәзмәсе ачыла. Ул тарихи темаларга матур рәсемнәр ясау идеясе белән киң күләмле популярлык казанды. Рәссам, тарихчылар һәм археологлар белән берлектә Казанның урта гасырдагы җыелма образын барлый. Татарстан Республикасы дәүләт кыллы квартеты тамашачылар игътибарына Проба смычка концерт программасын тәкъдим итә. Концертта чит ил, рус һәм татар композиторларының квартет музыкасы шедеврлары яңгыраячак. Кичәнең кунаклары яшь талантлы солистлар, сопрано Татарстан Республикасының атказанган артисты Илюся Хужина һәм тенор Илгиз Мөхетдинов. 23 августта София Губайдуллинаның заманча музыка үзәге ишек алдында зур концерт сезоны ачыла. Свои люди ретро стилендәге Open Air концертында сезне онытылмас якты концерт программасы көтә. Татарстанның халык артисты Анна Галишанбарова җитәкчелегендәге оркестр һәм республиканың иң яхшы солистлары башкаруында яраткан җырларыгызга хузурланырга килегез. Түбән Кама Татар дәүләт драма театры 22 августтан Кама Тамагы районында Туфан Миңнуллинның кеше ватанында аның тууына 87 ел тулуга багышланган традицион хәйрия гастрольләрен башлый. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз. Кеше нәрсәгәдер гаҗәпләнергә, нәрсәгәдер хузурланырга тиеш. Эмоцияләрсез тормыш кызык булмас иде. Яңа хис кичерешләрне безгә әлбәттә сәяхәтләр бирә. Шуңа юлга чыгып, фонтаннарга сокланыйк. Казанда глобаль яшьләр саммиты уздырга җыеналар. Шул уңайдан без үзебезгә кунакка Сәләт яшьләр үзәге директоры Айгөл Габдрахманованы чакырдык. Айгөл, сәлам, хуш килдең.
Хайырлы көннәр. Хайырлы көн. Казанда глобаль яшьләр саммиты уздырырга җыйналар. Ул беренче тапкырмы? Нинди чара ул? Ул беренче тапкыр Казанда быел узачак. Быел безнең белүебезчә Казан яшьләр башкаласы итеп билгеләнде. Ислам илләре хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы. Ул вәкил булып эшлисең бит ул юнәлештә? Без анда Россияны тәкъдим итәбез. Һәм инде менә шушы ел кысаларында безнең 10 зур чара бар. Шушы зур чараларның иң көтелгәне нәкъ менә шушы яшьләр саммиты. Аңлавыбызча глобаль булгач инде исеме җисеменә туры килә, чөнки 50-дән артык илдән 300-дән артык катнашучы була. Нәкъ шулай 300-гә якын катнашучыны көтәбез без Казанда. Алар төрле илләрдән, безнең якын тирәдәге Үзбәкстан, Казакстан илләреннән башлап, Африкада урнашкан Нигер, Габон, Буркина-Фасо, Иран, Ирак, Малайзия һәм башка илләрдән дә көтелә менә шундый катнашучылар. Менә Татарстан өчен әлеге чараның кыйммәте нәрсәдә? Менә Татарстанга файдасы? Татарстанга файдасы дисәк, гомумән Россиягә файдасы бүгенге көндә халыкара чаралар алар сирәгәйде беренчедән. Һәм инде яңа мөмкинлекләр эзләргә кирәк, яңа хезмәттәшләр, яңа фикердәшләр, һәм нәкъ менә яшьләр аша бүгенге көндә яшьләрнең тавышы нәрсәдән гыйбарәт? Яшьләр бу көндә көн тәртибенә ничек кушыла алалар һәм гомумән тормышны ничек үзгәртә алалар, ничек аны алга таба аның китешен эшли алалар дигән сораулар биреп, менә шушы саммит эшләнелә. Димәк, яшьләр булгач инде аңлашыла, яшьләр алар яңалык тәкъдим итәләр, ул яңалыкны күтәреп чыгып аны инде гамәлгә ашырга кирәк. Моны яшьләр министрлыгы ярдәмендә, безнең республика ярдәмендә эшләнә торган эш. Шулай да юнәлешләр билгелеме? Нинди булса төгәл темалары бармы? Шушы саммитның безнең 5 төгәл темасы билгеләнде. Беренчесе ул яшьләрнең менталь сәламәтлеге, бүгенге көндә бик актуаль булган тема. Шулай ук эшмәкәрлек темасы билгеләнгән, шулай ук социаль лифтлар темасы билгеләнгән, шулай ук мөмкинлекләр тигезлеге темасы гомумән саммитның бөтен программасы аша үтәли тема буларак бара. Һәм дә инде менә шул темалар. Моңа өстәбәле яшь дипломатлар форумында узачак, ул нинди чара? Ул шулай беренче тапкыр узамы? Юк, ул инде юбилей чара, быел 5-нче тапкыр үткәрелә Рәсәйдә, моннан алда ул үткәрелде Сочи, Мәскәү шәһәрләрендә, быел Казанга килде беренче тапкыр һәм шушы форумны без оештырабыз Тышкы эшләр министрлыгының яшьләр дипломатлары берләшмәсе белән берлектә, һәм инде анда 100-гә якын делегат катнашачак шушы форум кысаларында. Глобаль саммитта безнең Казаннан, Татарстаннан катнашучылар күпме? Безнең Татарстаннан яшьләр оешмаларының җитәкчеләре булачак, шулай безнең яшьләр эшләре министры һәм аның командасы әлбәттә катнашачак. Яшьләр эшләре гадәттә төрле илләрдә спорт белән берлектә бара, шуңа күрә спорт, мәдәният министрлыклары да актив катнашачак безнең эшчәнлектә. Менә шулай. Актив яшьләр алар инде Татарстанда бик күп. Менә кемдер менә үзенең энергиясын кая куярга белмидер. Менә аның идеялары күп, кая барырга белмидер. Менә шундый актив яшьләргә синең киңәшләр, кая барырга, нәрсә эшләргә, үзеңне ничек күрсәтергә? Шушы яшьләр алар бит нинди булса мөхиттә яши, әйтик, алар студентлар үз группаларынан башлап, хәтта үз идеяларын булдыра алалар. Шулай ук үзләренең университет кысаларында, район кысаларында бүгенге көндә күп кенә оешмалар бар, мәсәлән, яшьләр парламенты, яшьләр хөкүмәте бар. Анда килеп үз фикерләрен тормышка ашыра алалар. Мөмкинлекләр алар чиксез. Бүгенге көндә минемчә Татарстанда иң көчле яшьләр сәясәте бу. Минем фикерем. Сорамыйча булдыра алмыйбыз. Сәләт ничек, кәеф ничек? Шәп, ал түгел. Әлбәттә шәп, әлбәттә көтәбез безнең вәкилләрне. Гаризаларга әйтсәк тә, тукталсак та була. Мәсәлән, яшьләр лидерларыннан безнең 6000-нән 7000-нән артык гариза килде дөнья күләм. Һәм без аларны сайлап алдык. Кызыксыну шактый. Димәк, 7000-нән иләк ашагына үткән 300 кеше катнашачак әле глобаль саммитта. Айгөл, бик зур рәхмәт, сиңа уңышлар теләп калабыз яңа проектта, сәләт эшчәнлегендә. Гомумән, менә темадан тайпылып бүтән сорау бирәс килә. Онытыйк бераз, ял итик, сиңа да файдага тияр. Ничек һәм кайда синең белән танышканнары бар?
Һәм син үзең ничек менә бу танышуларны кулайрак дип уйлыйсың? Шәхси темага Юк, бу китә шәхси алмас. түгел, бу глобаль тема. Төрлечә була, белмим, урамда барганда да, хәтта вакыт сорап танышканнары да бар. Чараларда әлбәттә иң актуаль төрле җирдә кешеләр бит бөтен җирдә танышып була. Алмаз бу сорауны юкка гына бирмәде. Тамашачыларга да, хәтта сиңа да бәлки кызыклы булыр. Без танышу темасына этикет сәхифәсен тәкъдим итәбез. Тызынчы 40-нчы елларда егетләр кызлар белән кичке уеннарда танышкан. 60-нчы елларда кино, театр, институт һәм китапханәләрдә танышу модага керә. Соңгы елларда исә әлеге исемлеккә интернет һәм урамда өстәлде. Күп кенә егетләр урамда берәр кызга күзе төшеп танышасы килсә дә, борылып караудан ары узмый. Моның ике сәбәбе булырга мөмкин. Я ул ояла, я этикет кагыйдәләрен белмәй. Этикет турында сөйләгәндә иң элек тышкы кыяфәтне искә алырга кирәк. Танышыр алдыннан киемнәрегезгә игътибар итегез әле. Кызлар һәрбер вакытта игътибар итүчән була, шуңа күрә заманча һәм пөхтә күренергә тырышыгыз. Гәүдәгезне төз тотыгыз, елмайыгыз, ә иң мөһиме үз-үзегезгә ышаныгыз. Тышкы кыяфәткә фейс контроль үткәннән соң танышуның икенче этабына күчәргә мөмкин. Кызлар янәшәсенә атлаганда бер алдына, бер артына төшеп, артык якын килергә ярамый. Ни өчен нәкъ менә аның белән танышырга теләвегезне әйтә аласыз. Иң мөһиме ихлас булыгыз. Сезнең белән танышырга мөмкинме? Әйдә танышабыз. Сәлам, хәлләрең ничек? Зинһар өчен әлеге баналь җөмләләр турында онытыгыз. Күп очракта нәкъ менә алар танышу теләген юкка чыгара. Әлбәттә, без сезгә танышканда нәрсәләр сөйлисен, сүзгә сүз өйрәтә алмыйбыз. Монда һәр очрак индивидуаль. Шулай да сүз башлауның иң җиңел варианты юлны сорау. Әгәр кыз теләмичә яисә ашыгып җавап бирә икән, аны тоткарламасагыз яхшырак булыр. Кәефе яхшы булса, сез аңа комплиментлар әйтеп, шаяртып танышуыгызны дәвам итә аласыз. Кайбер егетләр кызның юк дигән җавабын ишеткәч, ни өчен аның белән танышырга теләмәвен ачыклый башлый, хәтта агрессиягә күчәргә мөмкин. Булай эшләргә кирәкми, кызның да җавабын хөрмәт итегез. Һәм шуны исегездә тотыгыз, хәзерге заман этикеты кызларның да танышу инициатор булуын кире какмый. Эш урынына йорт хайваннары белән килү тыелмый, киресенчә хуплана. Шләбенең бер оешмасында шундый эксперимент ясап караганнар. Моның эш процессына ничек тәэсир итүен дөнья яңалыклары карап белербез. Аны һәр вакыттагыча хезмәттәшебез әзерли. Шиләбенең бер компаниясе үзенең хезмәткәрләренә йорт хайваннары белән эшкә йөрергә рөхсәт иткән. Әлеге идея карантин вакытында ук килгән. Хезмәткәрләр өйләрендә читтән торып онлайн эшләгәндә хайваннары гел яннарында булган. Шикләүләр бетерелгәч, өй мөхитен офиска күчергәннәр. Хайваннар арасында низаг, бәрелешләрне киметү өчен алдан ук кемнең нәрсәне ияртеп киләчәген ачыклыйлар. Как только появляется какой-нибудь питомец, Иң мөһиме хайваннар тәрбияләнгән, кешегә ташланмаска, өстәлдән ашамаска тиеш. Безнең хезмәткәрләрнең хайваннары тәрбияле. 4 аяклы дусның офиста булуы эш процессын бераз тоткарларга мөмкин. Ләкин коллективта уңай хисләр өстенлек ала. Масса күләм мәгълүмат чаралар мәгълүматы буенча, кайбер хезмәткәрләр үзләре белән эшкә экзотик хайваннарда алып килә. Африкалы карлик кирпесе, җәен балыгы һәм игуана биредә кунак булып китәргә өлгергән инде. Батумида яшәүче атлет Баграт Жгенти юл өсте транспортын тешләре белән тартып яңа рекорд куйган. 16 тонна авырлыктагы йөк машинасын спортчы 3 метр тартып барган. Шул рәвешле узган дөнья рекордын зур аерма белән уздырган. Әлеге казаныш Грузияның рекордлар федерациясендә генә теркәлеп калмаган. Ә Гиннесның рекордлар китабына да гариза бирелгән. Алдагы көнне мин Европа чемпионатында катнаштым.
Ләкин көч белән энергияны саклап калып, Гиннес рекордын арттырдым. Алга таба самолет белән корабльне шул ук рәвешле тартып йөреп, әкренләп кенә Гиннесның башка рекордларында яулау ниятендәмен. Дөнья казанышларын билгеләү буенча ахыргы карарны Гиннесның рекордлар китабы комитеты кабул итәчәк. Тарихын белмәгәннең киләчәге юк диләр. Бу дөрес. Моңа ышанырга кирәк, тарихны өйрәнергә кирәк. Студия без кунаклары белән бүген без җәлилчеләрне искә алырбыз. Бездә кунакта тарих фәннәре докторы Искәндәр Гыйләш белән язучы Марат Закиров. Исәнмесез? Абыйлар, саумысыз, хуш килдегез. Сезнең белән сөйләшүдә хәтта куркыта дип әйтте ди. Чөнки сез инде татар телен, әдәбиятын, аның тарихын өйрәнүдә инде бер капчык кына түгел, инде берничә капчык туз ашаган кешеләр. Менә Искәндәр абый сезгә сорау җәлилчеләр хакында сез Әхмәт Симаев турында ниндидер яңа мәгълүматлар тапкансыз. Нинди мәгълүматлар ул? Аны озак кына сөйләп булыр иде әлбәттә, Алмаз. Ләкин мин шуннан башлыйсым килә. Заманында мин 95-нче елда беренче тапкыр Алманиягә барып, менә шушы тема буенча үземнең эзләнүләрне башлап җибәргән идем. Һәм менә шул вакыттан бирле минем шундый хыялым булды. Немец архивларында яңа материаллар, Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләре турында яңа материаллар таба алырмын дигән хыял яшәде. Бик күп архивларда эшләдем, төрле-төрле. Һәм шәһәрләрдә бернәрсә табып булмады. Хәтта Идел Урал газетасында 43 елның августыннан гына сакланган. Аңа кадәр булган басмалар сакланмаган. Юкка чыккан. Шулай итеп, мин эзләдем төрле архивларда, төрле фондларда, ләкин кызганычка каршы бер яңа материал табылмады. Дөрес, монда Рафаэль Мустафинны искә алырга кирәк. Ул бик тырышып эшләгән заманында һәм бик күп материалларын табып инде җиткергән укучыларыбызга. Һәм ниһаять, менә 20-нче елда, нәкъ пандемия алдыннан Берлинда 2 ай чамасы архивларда яңадан эшләргә мөмкинлек таптым да, һәм шунда менә мин анда татарча әйтсәк, сплош бөтен документларны карап чыктым, бик күп төрле учрежденияларның фондларында, федераль архивта, Алманиянең федераль архивында. Һәм ниһаять бер вакыт күземә ташланды Әхмәт Симаев дигән исем. Менә Әхмәт Симаев турындагы документлар дип әйтәм. Ул, димәк, ул мәгълүматлар, документлар булган бит инде. Алар булган, әлбәттә, алар хәзердә бардыр дип уйлыйм мин. Әле Муса Җәлил турында да безгә билгеле булмаган документлар архивларда сакланыр. Ул бит архивта эшләү, ул бит теге бөтен нәрсә синең алдыңда ачылды дигән сүз түгел, анда бит казынырга кирәк, эзләргә кирәк. Шуңа күрә ул әле бәлки киләчәктә табылыр дигән шундый ышаныч бар. Менә шушы документлар турында әйткәнемчә озак сөйләп булыр иде. Әхмәт Симаев билгеле булганча, ул Җәлилнең көрәштәшләре арасыннан иң әһәмиятлеләрнең берсе. Ул үзе Пензадан, Пенза якларына чыгышы буенча 15-нче елда туган, Мәскәү якларында, Мәскәүдә үзендә, һәм Мәскәү өлкәсендә яшәгән, журналист булып эшләгән, башта метро төзелешендә эшләгән. Һәм 42-нче елда ул әсирлеккә эләккән. Менә аны кайберәүләр фаразлый, имеш ул махсус бирелгән әсирлеккә дип, ниндидер махсус бирим белән, ниндидер конкрет диверсиялар оештыру өчен, әсирләр арасында эш алып бару өчен берилгән дип. Һәм менә шундый фаразлар урынсыз түгел, чөнки бәлки ул ниндидер махсус белем алганда да, монда әзерлек узгандыр да, разведчик буларак, аны фаразлап була, минчә нигезсез түгел әйткәнемчә. Менә 40-нчы елдан ул гаскәрдә хезмәт итә. Аның димәк ниндидер әзерлеге булган, һичшиксез. Һәм менә аның турында тагын шундый фаразлар бар, имеш ул Муса Җәлилне менә тапкан кеше әсирләр лагерында дигән безнең әдәбиятта шундый нәр бар. Ул инде алманнар ягында булып, менә шу әсирләр лагерларында йөреп, Муса Җәлилне тапкан, аны үгетләгән шушы эшкә кушылырга дип, шушы яшерен эшкә кушылырга. Һәм ниһаять менә бу документлар турында төгәлрәк әйткәндә, тагын бер нәрсә әйтәсе калган, ул Алманиянең пропаганда министрлыгы каршында Винета дигән оешмада эшләгән. Ул пропаганда өчен махсус мәшһүр төрки халыклар, рус булмаган халыклар арасында пропагандистик эш алып бару өчен җаваплы шундый бер оешма, яшерен оешма, Винета дигән. Шунда ул татар-башкорт редакциясендә эшләгән. Һәм аның Совинформбюро ниләрен, мәгълүматларын алып, листовкалар оештырырга, листовкалар таратырга мөмкинлеге дә булган. Сез тапкан документлар нәрсә? Менә документлар нәрсә турында сөйләр. Димәк, менә бу ул документларның каршында аларның копиялары алар, менә үзенә күрә шундый хат алышу, төрле учреждениялар арасында менә бу Тышкы эшләр министрлыгы, менә бу Көнчыгыш министрлыгы, бу Вермахтның
югары командованиесі, міне яңадан бұл Күншығыс министрлігі. Міне шушы документтардан нәрсе келіп шыға. Белгілі болғанша 44-ші елінің февралында Дрезден шәһәрендә біздің татар түркімі, Мұса Жәлил Құрмаш түркімі деп айтабыз бетінде біз аны, алар хүкімге өлімге хүкімге тартылалар да, һәм өлімге демек аларның өлім жазасы көтә. Шуннан соң менә шушы хатлардан килеп чыга, март айларында, март ахырларында имеш Әхмәт Симаев Иерусалимның бийек мөфтие Әхмәт әл-Хөсәйнигә хат яза. Ул хат сакланмаган һәм аннан сорый, менә шушы эшкә кушылып, әзрәк кенә мәрхәмәт сорап, ничектер мөмкин булса, аларны җиңеләйтергә алар хәлләр. Ул хат булганмы юкмасы билгеле түгел, ул теге имеш анда сүз бара-бара телефон сөйләшү турында. Һәм инде менә шушы Көнчыгыш министрлыгына җибәрелгән хатта Тышкы эшләр министрлыгы сорый, кем ул Әхмәт Симаев дип. Менә аның бәлки аны чыннан да үлем җәзасыннан азат итәргә мөмкиндер, чөнки ул бийек татар шагыйре дип язылган даима. Ул аны бутылар Муса Җәлил белән. Һәм имеш аны хәзер без үлемгә тартсак, демәк аны шулай шушы хөкем көтсә ахыр чиктә, ул демәк башка татар легионерларына һәм Көнчыгыш легионерларына бик тискәре тәэсир итәчәк дип әйтәм. Булар аңлашылды. Сезнең белән август ахырында очрашуыбыз ул юкка гына түгел, чөнки 25 август белгәнебезчә Муса Җәлилне һәм көрәштәшләрен аның җәзалап үтерәләр. Менә бу безнең өчен шундый аянычлы бер дата, шул датага шара да каралган. Нинди шара ул Марат абый? 44-нче ел 25 август 116 адым 2 минут сайын безнең милләттәшләребезнең башлары чабыла. 12 толып 6 минутта һәм 36 минутта хәтле ярты сәгать эчендә 3 минут менә 11 кешеме һәм 11 кешеме, 12 кешеме төрле чыганакларда төрлечә. Менә сценарий язганда мин инде элек Мираж журналында эшләгәндә гомумән җәлилчеләр белән кызыксындым. Ул безнең күңелдә бит инде. Җәлил шигырьләребез бәләкәйдән мәктәптә укып үскән. Һәм монда Рәхим Саттар дигән шагыйрь. Менә әле күптән түгел 15 августта аның тууына 110 ел булды. Аны ул Чишмә районыннан Башкортстанның анда бик зурлап үткәрделәр. Аның музей анда һәйкәлен әйтә алмыйм. Урамнарга исемнәр кушып, аны бик хөрмәтлиләр туган ягында. Әлбәттә, бездә менә язучылар берлеге менә бу оештыра бит инде мәдәният министрлыгы белән. Без әлбәттә үзебезнең җәлилчеләрне ни өчен дә безгә тагын да кадерле. Аның бит 6-сы шагыйрь. Менә 6-сы ул бит әйе. Алар һәм менә шул хәтле ул дөньяда күрелмәгән хәл бит. Һәм менә каһарманнар алар. Инде менә Рәхим Саттарның да менә шул сценарийга кеттем мин аны. Аның турында да ул инде сүзләр бар безнең 12-нче җәлилче дип. Әле менә 22-нче июньдә Кадер көне иде бит инде сугыш башлаган көн. Анда да без аны телгә алып кооператив институтның анда татар мәдәният үзәге бар. Рәхим Саттарның туганнары килде. Аны беләсез инде безнең милли музейыбызда эшли Лилия ханым Саттарова. Гомумән аның нәселе менә шундый милләтебезгә хезмәт итә торган нәсел. Ил аганы беләсез, Ил Саттар аның улы. Һәм менә аның шигырьләрен таптык. Ул электә чыккан булган. Басылып инде аны да яңгыратабыз. Рәхим Саттарның шигырьләрен. Аннары мен әйтәсем килә, менә август дигәндән безнең бит 2 августта десантчылар бик фонтаннарда су кыйнырга ярата. Минем әйтәсем килә, менә шу 11-12 дип әйтик. 12 җәлилченең нәкъ икесе профессионал десант гаскәрләрен башлап җибәрергә торган. Менә Әхмәт Симай, 40 елдан хәрби гаскәрдә, Рәхим Саттар, ул да десант гаскәрләрендә һәм фашист тылында диверсияларда катнаша ул. Димәк, әзерлек үткән булар инде көчле шәхесләр, солдатлар. Аннан соң аның менә шул десант гаскәрдәге Меркуловтан башланып дип бит безнең федераль каналлардан күрсәтеп торалар. Татар факторын әйтүче юк. Әле безнең Салих Баттал сәяси кимчелекләр инде бер караганда. Әле менә Салих Баттал дигән безнең шагыйрыбыз бар. Зур шагыйрыбыз. Аның энесе бит Абдулла Баттал җәлилче.
Салый баттар шушы десантникларны парашют белән сикергәндә пилот була. Менә ансаларның югыйсә билгеле фактлар була. Марат абый, без бөтен мәгълүматны 7 минутка сыйдыра алмыйбыз. Шуңа күрә чарага килерләр, күрерләр, кайчан кая килергә кирәк. Инде безнең гадәттәгечә инде шактый дистә еллар ул безнең Муса Җәлил һәйкәле янында Кәримәлне инде 1 май мәйданында Казаныбызда. Шунда үтә, анда Муса Җәлилнең кызы Чулпан ханым да катнашачак. Гомумән галимнәр менә Искәндәр әфәнде үзебезнең шагыйрьләр шул ук вакытта безнең Мәскәүгә китә бит Татарстан мәдәнияте көннәренә. Анда да Мәскәүдәге Җәлил һәйкәле янында шигъри мәрәсим дип әйтик без аны. Хатирәләр бит инде ул. Анда да булачак. Оренбургда белүемчә, Чаллыда һәм башка бик күп. Гомумән Россиянең төрле почмакларына җыелган була бит. Татарлар яшәгән бөтен почмакта да булачак. Аларны искә алачаклар, нәкъ менә аларның башлары киселгән гильотина номитлар дип әйтелә. Лөтензә төрмәсендә. Шунсыз сөендерә, тарихчыларыбыз өйрәнеп тора, язучыларыбыз битараф түгел, чараларны оештыра. Безнең кебек актерлар, артистлар, журналистлар битараф калмыйча әлеге чараларын яктыртып, башкарып торалар. Киләчәктә дә шулай дәвам итсен иде. Вакыйгалар бик күп, аларның һәммәсенә дә игътибар итерлек вакытта һәм кешеләр, шәхесләр яшәсен, үссен иде. Абыйлар кунакка килгәнчә рәхмәт яусыз сезгә. Җиңел булмаган эшегездә авырлыклар насыйп булмасын. Рәхмәт. Җыелышып әлеге чарага килеп, каһарманнарыбыз алдында баш исәк, бик яхшы, урынлы булыр. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Кыска вакытлы реклама булыр. Рамил хәзрәт Юнус әйтерсең сүз остасы булып туган. Аның вәгазьләрен тында алмый, сеңдереп барырга тырышалар. Аның тормышын техника белән бәйләргә ниятләгәнен күпләр белмидер дә әле. Техник белемнең вәгазь сөйләүдә ничек ярдәм иткәнен хәзерге минутларда белербез. Авыл мәктәбен төгәлләп, беренче мәртәбә Казанга аяк баскан урыннарым шушы менә Гоголь урамының кисеше белән Зур Кызыл урамының кисешендә торган менә безнең бина Казан авиация улахата институтының 7нче бинасы иде. Монда безнең менә кабул итү приемный комиссия һәм монда без килеп үзебезнең иң беренче имтиханнарыбызны тапшырдык. Һәм мин менә 1986 елда шушында укырга кирдем. Бу минем зур хыялым иде. Фән белән, авиация белән мин хыялланган, кичкенә баладан бирле мин шушы самолетларны җыйган, летчик булырга хыялланган. Шушында беренче укуларым башланды. Вәгазь сөйләгән вакытта да минем ул вәгазьләрем теге русча әйткәндә инженерный подход. Менә КАИ безне өйрәтте һәр әйберне үз урынына куярга. Фән анда булсын яки башка төрле караш дөньяга, бу безнең шушы техник вузларда безнең нигезебезгә салынды. Һәр вакытта рәхмәтлемен менә миңа шушы бинада, КАИда һәм укыткан укытучыларыма. Мин алар белән әле дә бүген дә күрешәм, кай вакытта сөйләшәбез. Уку елында безнең менә бу Казан авиация институтында тулай торакта миңа урын булмады. Яки мин инде бик нык теге таләпчән булмаган микән. Шуннан соң инде мин эзли башладым торырга урын, кая ничек яшәргә дип. Һәм менә мине шундый мәгълүматлар әйттеләр, кемнәрдер ишеттем инде. Шушы Подлужный урамында бер йортта бик хөрмәтле бер ханым үзенең фатирында тырта икән студентларны дип. Мин килдем шушы Подлужный урамына, төштем һәм менә монда ул хәзер йорт юк, менә бу аның күрше йорты. Подлужный урамында менә шушы урында утырадыр ул йорт. Монда мине каршы алды бик хөрмәтле, бик интеллигентный, бик акыллы, бик омышлы Раван апа. Мин аның янында, аның фатирында бер ел тордым, шуның кадәр хөрмәтле булдым. Ул мине шуның кадәр яратты һәм мин дә аны бик хөрмәт иттем. Раван апа безнең мәшһүр, безнең барыбыз белән яраткан, сөйгән актрисабыз Найла Пагараеваның әнисе булып чыкты. Шулай итеп мин бу гаилә белән дә таныштым. Раван апаның бик матур аппак мәчете бар иде. Аның исеме Пышка иде. Ул һәр вакытта кайда чыгып югаладыр иде. Раван апа чыга да
Тышка дип бер кычкыргач ук, аның башы күренәдер ишерем арасыннан да шуышып булса да кирип китәдер. Шундый бер күңелле хәл бар иде. Һәр көнне ул мәсәл каяда чыгып юаладыр. Мин монда да һәр вакытта килгәлим, шушында килеп, кай вакытта менә Раван апаның да рухына дугалар кылам. Чөнки аңа да Аллаһ субхана тәала рәхмәте булсын. Безгә шушы Казанга килгән авыл егетләренә Казанның хикмәтләрен аңлаткан өчен урыннар оҗмакта булсын дип, без аларга да гел дуада торабыз. Бу менә безнең мәшһүр Кабан арты мәчете 1991 елларда монда беренче мәдрәсә ачылды. Аның ректоры мәшһүр безнең Габдулхак Хәдрәт Саматов булды. Ул безнең баш казый да булып торды. Бик мәшһүр, хөрмәт итәбез. Әлдә бүген дә аның китапларын укыйбыз, гыйлем алабыз. Урыны иҗмакта булсын. Бу безнең менә ректор булды. Һәм монда эшчәнлекне алып барды имам буларак Исхак әфәнде Лутфуллин. Анда урыны иҗмакта булсын. Менә шунда мин килдем укырга. Башта инде әлбәттә мин читтән торып укыдым, чөнки уку башының беренче көнне мин килеп өлгерә алмадым, чөнки башка вузда укучы буларак кичке бүлеккә шушында килеп, мин монда беренче дини гыйлемнәрне алдым. Шушында беренче мәртәбә Коръән укырга өйрәндем. Гарәп хәрефләрен өйрәндек шушында. Җырлап, мәкам белән Коръән укылашуны кадәр күңелгә бик якын булды. Гомумән диннең беренче асылын иң әүвәлге гыйлемне мин шушы мәдрәсәдә алдым. Һәм шунда укыткан миңа бөтен хәзрәтләргә, бөтен укытучыларыма, бөтен остазларыма мин шунхәле рәхмәтле. Аллаһ Тааладан разый булсын. Аларның исәннәре дә бар, аларның бу дөньядан киткәннәре дә бар. Шуңа күрә бу минем тормышымда менә дини нигез салучы уку йорты мәдрәсәм булды. Август ул каршылыклы ай. Беренчедән җылы җәйгә, алда буласы бәйрәмнәргә сөенергә кирәк кебек. Икенче яктан аның тиздән тәмамлануы моңсу уйлар уята. Моңсуланма зинһар түз дип әйтте ди. Саулармыз, хөрмәтлеләрбез, ничек кенә булмасын, без кайфны төшермичә республика һәм шәһәр көне күтәренке кайфтә каршы алырга тиеш һәм шуңа әзербез. Республиканың бик күп районнары котлау сәламнәрен җибәрә.
Шет илләрен менә бір яқта тұрсын. Моторлыклар, сокланырлык истәлекле урыннар үз илебездә дә җитәрлек икән, үзебездә дә табигать кочагында ял итеп, сәламәтлекне ныгытып кайтырга мөмкинлекләр бар. Бұларның икесін бірләштірәсен килә икән, Кавказ тауларына барга кирәк диләр. Киләсе видеоязма барышында бәлки барга теләүчеләр дә табылыр. Әфәрин, субханалла, үзе гармунчы, үзе гармуннар ясаучы, үзе Эльбрусқа мене бейікліклер білен ұшырашып қайтқан Дамир абый бізде қонақта. Дамир абый, саумысыз, қош келдіңіз. Қайырлы тәлер, баршабызға да исәнмісіз. Исәнмісіз, гармунға, боянға, мәхәбәт қоян келе. Гармунға, мұңға мәхәбәт кішкенеден келген енді ол, әти әнеден, әтейім, әнейім, бек матур жырлайлар ие. Олымызда бек көп гармуншылар еді. Кімге гармун тұттырсаң, шул гармунда өнедір еді. Мұна шундан кіріп қалған енді гармун. Ауылыбыз дегеннен қойсияқтардан сіз? Мен өзім Лайыш районы Татар янтығы ауылында туып өскенмін. Бек матур ауыл. Қонаққа келегіз. Демек, бұрынғы әйтімлер бойынша Лайыш шулпасын шақты ішкенсіз деп етті dey. Лайыш шулпасын шақты іштегенде мұнда ұғыра кіргенші. Әміне қазіргі яғышмасам әрәмәлік еді бұғайымы? Әрәмәлік. Аның енді қазір исімдерінде білушілер бек аздыр. Өзі біздің бетін әр милләтінің ойын құраллар бар. Міне бізде Татардан Итальян гармун деп көбісі шәйтелер. Сіз бет әлі ол гармунларын ясайсыз да. Әміне ол ясауға ұсталық қайын келген. Білуімше, сіз ғұмыр бойы гармон ясаған кіші түгіл бейт, сіздің түп ішігіз болған, профессияңыз болған. Мен энергетик өзім профессия бойынша. Міне түгел 10 ел әлік Айрат Харисовта Башырттан келген гармон ясаушы мастер енді ол. Әзірек аңа бұлыш оларға тұры келді. Шуннан міне бұл корпусларын ясарға үйреніп қалдым. Но әлі гармон ясарға деген тілек бұл вақытта бүтінлей yok еді. Міне шақты вақыт ұзғаштын достарым, малайымның азат профессионал баяншы енді аның баяншы достары Дамир абый әйдәсінен болауыл деп, мені құлақтан тартып шығарған шекілді отырттылар шул гармонны ясарға. Әміне бұл гармонда сіздің башқарудамы? Мұна бізіңіз ясадыңыз? Әйе, өзім ясаған бұл. Атағын кімлер мүрәжағат етә сізге мұна гармонлар яса берегіз әлі деп? Баяншыларын саны қалайды. Кімлер сенің гармонда ойнайды? Ой, мына қазір генә мен фамилияларын біліп бітірмеймін. Мен бірдесі малайларын деп біләмін де. Булат Хисматов, Айдар Валиев, Айнур Муратов, Разил Валиев, көп индалар. Олар бек көп. Адел Сәләлиев, Наил Сәғдиев, қайсағаным жоқ, жалғандамын. Нәйәрі? Субханалла. Міне шондай, олар біздің семья достары барбыз, бірге яшебіз. Барлығы неше гармон ясадың, өз қолың білен, санағаның бар ма? Жоқ, сана бітіріп болмейінді. Гармонлар көп ясалды. Олар менің Қазақстанда да, Сібірде де, Перім, Киров өлкәсі,
Шуаш, Мари республикаларында, Татарстанның көп районларында, көп жерде енді һәрбір гармонның өзінің географиясы бар, олардың һәр қайда жүргәннәрен біліп бетереп булмый инде. Әле сіз сәяхәткә барганда да гармон белән бергә барасыз бит. Менә сәяхәттә бару дигәннән, аның тарихы шундый, узган ел Кавказга ял итәргә барып, Эльбрус таруына менергә туры килде. Биеккә 4100 биеклеккә метр. Вот шунда өзімнің башыма бір ой келді. Мен айтам, келесі елға яңадан келіп, мақсус ақ гармон ясап, шошы тау башына мініп, Эльбрусның ақ тау башында татар күйлерін яңғыратырмын деп өзіме сөз бердім. Шушы түбәтәйні кейіп, ақ түбәтәй, ақ гармон. Түбәтәй ансады соңырақ башқа келді. Міне шыл гармонны бір күн қалағына кетерге Кавказға алдынан ясап бітірдім. Әлі аны бір кім ішіткенде еғойды, ойнап та қараған еғойды. Ең бірінші шында Кавказ тауында Эльбрусның итәгінде яңғырады бұл гармонның тауышы. Субханалла. Бір гармон ясар үшін көп уақыт керек, яқынша? Бір гармон ясарға 2-3 ай керек енді. 2-3 ай вақыт керек бола. Ағашын әзірлерге, киттірге, жиярға. Бик көп іш құралы керек, бик көп материал керек, жайланмалар керек. Менә аларны булдыруда миңа дусларым Халим, Фаяз, Рузил бик күп булыштылар. Аларга мен бик рәхмәтле. Менә шундый вакытлар булдым, мәсәлән, ой, бүген ясысым килми, тотынасым килми, уйнысым да килми, андый вакытлар буламы гармончыда? Була, андый вакытлар да була. Но бәхеткә каршы минем бу бизнес түгел, бу минем хобби. Теләгем бар, эшлим, теләгем бар, туктап торам, ял итәм. Урыс әйтмәсәле, для души эшлим. Афәрин. Гаиләдә гармончы булса, ул һәр вакыт менә гармон тотып инде төрле көйләр яңгырый. Сездә дә шулаймы? Бездә дә шулай. Иптәшем әйбәт җырлый. Малайларым гармончы барысы да бик күңелле яшибез. Гармон ясап бетергән көн үзе бер бәйрәм. Өйдә ничә гармонның баяның бар алса, ансын беләсеңме? Юк. Ансын да белмисең? Белмим, ансын да белмим. Бик күп ахыры. Күп. Безгә дә бәйрәм ясап китегез әле алайса. Менә Эльбруста уйнаган көйне безнең тамашачыларга, безгә дә ишеттерсәң, Дамир абый, без бик рәхмәтле булырык. Аннары Эльбруста уйнаган гына түгел, тизеп уйнап китсәң дә без хатып Ярар. Чөнки син татар халык көйләрен бик күп беләсең. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бу Эльбруста уйнаган була хәзер. Бу Эльбруста ие. Subhanallah, bu bir bilimsiz, profesyonel bilim yok bit. Notu anlamışa, bilmişa, bütün kulak, көңіл, күз hem қолғана. Subhanallah. Rahmet Damir abi. Sizin toxtatasında kelmem mümkün mü tamam?
Афәрин. Дөрес аңладымы мısın? Беренчесе арша кие, икенчесе менә шул кырдым каһарманнарга җыри. Шулай бит? Бездә арша кие бар әле. Тагы арша кие бармы? Арша кие и кырдым Каһарманнарга. Афәрин. Афәрин. Менә шулай алга таба да хатыныгыз белән бергә җырлашып, малайларыгызга гармуннар ясап, яшәргә насыйп булсын озак еллар. Амин. Җырдагыча кырдым каһарманнарга, калдым караңгыларга, газиз башлар сау булганда нигә яман суларга, яман суламыйча яшәргә язсын барыбызга да. Без дә Мир абый сезнең белән сау булашып, дөнья яңалыклары белән танышырбыз. Чиләбенең бер компаниясе үзенең хезмәткәрләренә йорт хайваннары белән эшкә йөрергә рөхсәт иткән. Әлеге идея карантин вакытында ук килгән. Хезмәткәрләр өйләрендә читтән торып онлайн эшләгәндә, хайваннары гел яннарында булган. Шикләүләр бетерелгәч, өй мөхитен офиска күчергәннәр. Хайваннар арасында низаг, бәрелешләрне киметү өчен алдан ук кемнең нәрсәне ияртеп киләчәген ачыклыйлар. Как только появляется какой-нибудь питомец, Иң мөһиме хайваннар тәрбияләнгән, кешегә ташланмаска, өстәлдән ашамаска тиеш. Безнең хезмәткәрләрнең хайваннары тәрбияле. 4 аяклы дусның офиста булуы эш процессын бераз тоткарларга мөмкин, ләкин коллективта уңай хисләр өстенлек ала. Масса күләм мәгълүмат чаралар мәгълүматы буенча, кайбер хезмәткәрләр үзләре белән эшкә экзотик хайваннарда алып килә. Африкалы карлик кирпесе, җәен балыгы һәм игуана биредә кунак булып китәргә өлгергән инде. Батумида яшәүче атлет Баграт Жгенти юл өсте транспортын тешләре белән тартып яңа рекорд куйган. 16 тонна авырлыктагы йөк машинасын спортчы 3 метр тартып барган. Шул рәвешле узган дөнья рекордын зур аерма белән уздырган. Әлеге казаныш Грузияның рекордлар федерациясендә генә теркәлеп калмаган. Ә Гиннесның рекордлар китабына да гариза бирелгән. Алдагы көнне мин Европа чемпионатында катнаштым. Ләкин көч белән энергияны саклап калып, Гиннес рекордын арттырдым. Алга таба самолет белән корабльне шул ук рәвешле тартып йөреп, әкренләп кенә Гиннесның башка рекордларында яулау ниятендәмен. Дөнья казанышларын билгеләү буенча ахыргы карарны Гиннесның рекордлар китабы комитеты кабул итәчәк. Музыкаль чыгарылышыбызның тагын бер кунагы ул шәрык биюләре остасы Миләүшә Садыйкова. 15 яшьтән бию белән мауга башлаган кыз бүген инде үзе остаз. Шәрык биюләре бөтен хатын-кызга туры килә ди ул. Яше дә, фигурасы да мөһим түгел икән. Шәрык биюләре ул салмак хәрәкәтләр, күздә янгын, серлелек. Киемнәре сине шундук шәрык әкиятләрен алып китә. Моңа хәзер үзегез дә инанырсыз.
Республика үшін түп бейрамларының бірсі 30 август жете. Бейрам алдынан шаралар тағында көбейе. Шуңа олардан хабардар болырға керек. Хезмәттәшебез Идил Қиямов бұл шаралар исемлеген бізден яхшырақ біле һәм келесі минутларда олар белән таныштырачакта. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Казан Кремлендә Хәзинә галереясы сәнгать турында квизлар сериясен дәвам итә. Катнашучыларны дөнья күләм танылган рәссамнарга кагылышлы 10 раунд көтә. 20-нче, 21-нче һәм 23-нче августта Эрмитаж Казан үзәгендә музейның туган көне уңаеннан чаралар узачак. Кунакларны махсус экскурсияләр, Рубинсныгы кебек футболка дип аталган осталык дәресе, уен картасы буйлап сәяхәт һәм фламанд сәнгате күргәзмәсе буенча интерактив программа көтә. 26 августта Хәзинә милли сәнгать галереясендә Феринат Халиковның шәхси юбилей күргәзмәсе ачыла. Ул тарихи темаларга матур рәсемнәр ясау идеясе белән киң күләмле популярлык казанды. Рәссам, тарихчылар һәм археологлар белән берлектә Казанның урта гасырдагы җыелма образын барлый. Татарстан Республикасы дәүләт кыллы квартеты тамашачылар игътибарына «Проба смычка» концерт программасын тәкъдим итә. Концертта чит ил, рус һәм татар композиторларының квартет музыкасы шедеврлары яңгыраячак. Кичәнең кунаклары яшь талантлы солистлар, сопрано Татарстан Республикасының атказанган артисты Илюся Хужина һәм тенор Илгиз Мөхетдинов. 23 августта София Губайдуллинаның заманча музыка үзәге ишек алдында зур концерт сезоны ачыла. Свои люди ретро стилендәге Open Air концертында сезне онытылмас якты концерт программасы көтә. Татарстанның халык артисты Анна Галишанбарова җитәкчелегендәге оркестр һәм республиканың иң яхшы солистлары башкаруында яраткан җырларыгызга хузурланырга килегез. Түбән Кама Татар дәүләт драма театры 22 августтан Кама Тамагы районында Туфан Миңнуллинның кеше ватанында аның тууына 87 ел тулуга багышланган традицион хәйрия гастрольләрен башлый. Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз. Кеше нәрсәгәдер гаҗәпләнергә, нәрсәгәдер хузурланырга тиеш. Эмоцияләрсез тормыш кызык булмас иде. Яңа хис кичерешләрне безгә әлбәттә сәяхәтләр бирә. Шуңа юлга чыгып, фонтаннарга сокланыйк. Ям өстенә ям итеп бәйрәм көнне бик күп бүләкләр отып рәхәтләнеп ял итеп кайтып китәсең килсә, син 30 август көнне республика бәйрәме көне уңаеннан пирамида концертлар залына ашыгырга тиешсең. Анда җырчы Эльвина да булачак. Бүген ул студиябыз кунагы. Эльвина, сәлам. Сәлам. Эльвина, сәлам, ничәләр? Хәлләр сезне күргәч тагында яхшыланды. Күптән инде сезне күргәнем юк иде. Эльвина, син татар эстрадасын сайладың. Татар телендә бик матур сөйләшәсең, камил сөйләшәсең. Менә бу татар теленең шундый камил белүең каян килә? Мәктәптә укыдыңмы син? Татар гимназиясендә укыдыңмы? Гаиләдә? Яки бармак сугып, татарча өйрән дип тордылар сиңа. Татарча сөйләш дип әти-әниләрең. Мин инде 96 елны мәктәпкә кергән идем. Ул вакытта шулай татар телен яңадан күтәреп алган ел ул. Һәм шул 90 еллар әйе, менә шушы 96 елда мин инде татар сыйныфына укырга керттеләр. Сыйныф классында да сыйныф. Әйе, һәм шул вакыт инде ничектер татар теле белән бәйләнеп китте минем тормышым. Шулай итеп инде мин Казан дәүләт мәдәният сәнгатен сайладым бит инде, шулай татар бүлеге, татарча театр бүлеге дип әйтик инде. Менә шулай итеп татар телен инде саклап калырга зур ният диясем кирәк. Димәк, Казан кызы булгач син
һәр республика бәйрәм күреп үскән бала бит инде. Шулай Синең өчен инде. республика көне, ягъни 30 август нинди бәйрәмгә тиң ул? Беренчедән, минем шулай истә калган, без бит инде шәһәр балалары булсак та һәр вакыт авылда диясем килә. Каникул бит инде ул. 30 август көне Казанга килә идем мин. Чөнки бер көннән мәктәпкә барасызлар. Шулай, һәм ул бәйрәм ул вакытта инде шул шакларда. Димәк, ул бер караганда синең яратмаган көннәр. Юк инде, без бит инде бу бәйрәмне көтеп алайдык. Ул вакыт бит инде андый зур бәйрәмнәр уздырмыйлар иде. Шундый зур шара иде бит инде ул. Барлык урамнарны теге ябып, машиналар йөрми, кеше күп. Шулай итеп истә калган бала чакта. Һәм инде ел сайын 30 август көнне минем дәвәтием авылдан килә иде играй гармунга. Быел да килә Алла берсе. Гармунчы 83 яшь. Быел да чакырганнар килә Алла берсе. 83 яшь? Субханалла. Бәлки әле безнең студия кунагы да булыр. Алла берсе. Эльвинадан номерын алып калырбыз. Татар теленнән мәхәббәт бабасыннан, әбисеннән күчкән димәк. Шулай. Менә үз балаңа килгәндә, ул шулай ук татар эстрадасына тартыла, аның менә татар телен белү дәрәҗәсе ниндирәк һәм менә татар мөхитенә мәхәббәтне уятырга тырышасыңмы анда? Дөресен генә әйткәндә, менә балаларыбызга татар телен сеңдерү бик авыр диясем килә. Без инде, мин инде һәр вакыт әйтеп барам, без халыкара мәктәптә укыйбыз, бездә татар теле бөтенләй юк. Һәм менә ничектер саклап калырга кирәк бит телне. Без менә шулай шигырьләр аша, җырлар аша элегрәк бик авыр бирелә иде. Хәзер инде без Аллага шөкер сөйләшәбез. Теге начаррак булса да, әмма дә ләкин татар телен инде яхшы аңлый ул. Беренче вакытта инде әни ничек сез татар телендә сөйләшәсез, шундый авыр дип әйтә иде миңа. Инглизчә рәхәтләнеп сөйләшә чит илдә. Менә аңа ничектер авыррак иде. Хәзер менә шушылай чыгышлар ясап, ул инде оралаша, шулай ук татар эстрада артистлар белән оралаша, менә шулай мәхәббәт уяна, көчәя анда. Яра җылатасыз телне белмәү темасы белән. Шуңа күрә бәйрәм концертына күчик. Болгар радиосы дигәч күз алдына иң беренче чиратта нәрсә килә? Мәсәлән, яңа ел дигәч шундук мандарин шыршы килә. Ә менә Болгар радиосы дигәч нәрсә? Бәйрәм, очрашу, тамашачылар белән очрашу, артистлар белән очрашу, менә миндә ниндидер шундый фикер. Моңа өстәбәле пирамида концертлар залы. Шундук фикер уйга киләме? Нинди җыр башкарачаксың? Гадәттә менә 30 август көне bütün артистлар да ул ниндидер яңа җыр башкарырга тырышалар. Син дә шулаймы? Әле яңа җыр, бу җырны инде менә бер ай эчендә тамашачы ишетә. Мин яраттым дип атала бу җыр, әзрәк башка стильдә, чөнки инде мине шундый лирик җырчы кебек бит инде кабул итәләр. Ә бу инде әзрәк үзгә кертәсе килде. Бәлки яшь барган сайын ничектер шундый җырлар җырлыйсы киләмесең шунда. Ничек? Яшь барган сайын. Әлегрәк мин ничектер балакаем дип сөйләшә генә калды. 17 яшьтә теге мин бит инде сәхнәгә 17 яшьтә чыктым. Вакытта мине 30 яшьлек дип уйлыйлар иде. Хәзер яшәрәсе килә 30дан соң. Хәзер сине 18 яшьлек дип уйлыйлар, кайгырмай. Шулай дип уйласлар бик яхшы булыр иде. Менә син әйттең, Алыгая барган сайын, ниме? Җырларың да үзгәрәйме? Мәсәлән, үзгәрде дөньясы дигән җыр бар име? Нәрсә үзгәрде? Менә 17 яшьтән менә вакыт узды, Алыгаям диде. Нәрсәләр үзгәрде? Әйтмәс идем, әллә ни теге эшемдәге халәтем үзгәрде. Әйтәбез бит без һәр вакыт 18дә дип. Әмма дә ләкин инде күп әйбергә караш тормышта, башка төрле. Миңа калса, мин хәзер ничектер бик элегрәк кебек ничектер җиңелрәк кабул итәм хәзер ситуацияләрне тормышта. Кадерен беләсең, чөнки яшәүнең аралашуның, кеше белән аралашуның кадерен беләсең. Менә шундый моментлар үзгәргәндер дип уйлыйм. Менә бераз гына вакыйганы үзгәртеп алыйк. Син тамашачы ди. Болгар радио концертында син тамашачы ди. Әле ул бик күп бүләкләр уйнаталар ул көнне. Мәсәлән, син тамашачы буларак сәхнә артына кирип артистлар белән фотога төшү мөмкинлеге бар. Яки ел дәвамында Болгар радиосында үзеңнең котлауларың бошка бирү мөмкинлеге бар. Өстәвенә иртәнге чәйгә кунакка барып әңгәмә кору, аралашу мөмкинлеге бар Болгар радиосында үтүче тапшыруда. Тагын бик күп бүләкләр. Тамашачы буларак үзең шушы кайсы бүләкне атарга теләр идең?
Olmaz мен ертеңгі шәйні сайлар едім, шынки мен көбірек оралашырға яратам. Міне бит. Шуңа күрә тамашачыларга мөрәҗәгатеңне рәхим итеп тыңлыйбыз. Мен сізні барығызны да шушы матур бәйрәмгә, республика көненә багышланган матур бәйрәмгә шақырып қаласым килә. Әйдәгез әле килегез күрешик. Күңелләребезне күтәрик, матур җырлар тыңлыйк, кәйфләребез яхшы булсын. Рәхмәт, Эльвина, сине күрү безгә без бик шат идек. Тик сау булашырга ашыкмыйбыз, чөнки син кадрда өстәл артында отырсаң, син хәзер кадрда клибың белән чыгыш ясаячаксың. Тамашачыларга синең үзгәрде дөньясы дигән җырны тәкъдим итәбез. Дөньясы үзгәрмәде ди, тик әһәмияте генә артты ди Эльвина үзе. Дөньясы үзгәрсә дә бары яхшы якка гына үзгәрсен. Үзгәрде дөньясы, үзгәрә. Ничек үзгәргәнен беләсегез килсә, иртәгә манзараны карамыйча калмагыз. Кемнәр алып бара дип уйлыйсыз? Чөнки үзгәрешләр көтелә. Сюрпризлар булырга мөмкин булмас. Сюрпризлар булуы бик ихтимал. Әбисе матур җырлаган, бабасы баянда уйнаган, үзе җырчы да, баянчы да. Рөстәм Егоров белән Динә Саттаров аралашып кайтты. Дөньядагы иң тирән күлләрнең берсенә сәяхәт итәрбез. Кызыл дөнья сәхифәсендә Гөлинә Харрасова Байкалга чакыра. Дөнья әдәбияты классигы, күренекле язучы, морза, бөек фикер иясе Лев Толстой гомеренең 6 елын Казанда үткәрә. Казан урамнары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Чиратта Лев Толстой урамы. Кемдер ялдан кайтып эш режимына күчергә теләп йөридер, икенчеләрнең башы мәктәпкә әзерлек белән каткандыр. Өченчеләр көзгә үзгәрешләргә әзерләнәдер. Һәр берегезгә көнегезнең җиңел һәм шул ук вакытта эшлекле үтүен теләп калабыз. 2 сәгать дәвамында манзараның иҗат төркеме. Шулай ук көзгә мәктәпкә әзерлек белән башы каткан Луиза Закирова һәм Алмаз Гәрәев сезнең белән сау буллашалар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез. Исәнмендерегез. Я, сөйлә, нәрсә була?